Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында. Россия хөкүмәте президент указын уты алмады. Илнең 38 субъектында төп товарларга бәяләр орта бара. Шоллы кибетләрендә хәлләр ничек тора? Шоллы халкы идарәче компаниялар эшеннән канагать түгел. Ни өчен шәһәрдә каршы тартмыйлар һәм моның өчен кем җаваплы? Бик яхшы укый, музыка белән шөгыльләнә һәм эпоксид сумаладан бизәү өчен әйберләр ясый. 9 яшьлек Шоллы кызы федераль каналда телетомашада катнашып барысында шок каттырган. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 90 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шоллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 6 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 19 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 15017 очрагы билгеле. Аларның 11404 терелгән, 72се узган тәүлектә. Ни өчен без акча түлибез? 52-нче комплекста яшәүчеләр идарәче компания эшеннән канагать түгел. Бөтен җирне кар баскан. Бу проблема әлеге комплекста яшәүчеләрне генә борчымый. Шәһәр хакимияте ишек аларындагы карны чистарту барышы белән кызыксынды. Ни өчен шололарга территорияне үзләренә җыештырырга туры килә һәм эшне үтәмәгән өчен торакчыларга нинди җәза яный? Толырак калдагы материалыбызда. Татьяна Макаревич 13 елдан артык 52-21 йортында яшый. Әле күп катлы йортларга хезмәт күрсәтү белән проблема юк иде. Хәзер исә сукмаклар, пандуслар һәм подъездларның баскычлары кар белән капланган. Күрше йортлар территориясендә җыештыру даими башкарыла. Безнең турда бөтенләй онытканнар, дип сөйли Татьяна Александровна. Мы убираем сами, кусты кронировали сами, деревья сами, все сами делаем. Уже в пятницу второй подъезд вышли сами, мы почистили. Дворника не видно. Дворник сам сказал, я не справляюсь, я убираю 50 подъездов. Чистартылмаган юллардан тыш 52-21 йортында яшәүчеләрнең тагын бер проблемасы бар. Аларның подъездлары янында чүп-чар баклары көн сайын тулы тора. Һәм мондый хәл узган елның языннан бирле дәвам итә. Неприятно то, что вот эта вся грязь, весь этот мусор, я выхожу вот с подъезда, да, а потом у меня болит душа, вот эти окурки лежат, маленькие дети, вот берут же их в рот. Понимаете? Вот вне зависимости от того, что карантин, не карантин, но это уже, я считаю, проблема большая. Торакчыларга заявкаларны халык даими рәвештә калдыра, әмма нәтиҗәсез. Мондый намуссызлыкның сәбәпләрен ачыклау өчен без автозавод идарә итү компаниясына юл тоттык. Хезмәткәрләр карны чистартулары, чүп-чарны пәнҗешәмбе һәм якшәмбедән кала көн сайын чыгаруларын аңлаттылар. Әмма хәзер графика вакытлы кыенлыклар аркасында үзгәргән. Трудности возникли в связи с болезнью дворника. Сейчас по городу очень трудная ситуация по вакансиям именно дворников-уборщиц. Не хватает людей и нет желающих. Во всей станции мы подали свои заявления, объявления. И сегодня направили объявление, распечатали, приклеим на все дома ближайшие. Нам нужны дворники. Бүтән шәһәр буенча зур кар көртләре, чистартылмаган тротуарлар һәм баскычлар көннән-көн арта бара. Бүген башкарма комитет әлеге мәсьәләне аерым контрольгә алды. Үз бурычларын үти алмаган торакчыларга административ штрафлар салыначак. Лилия Гатина, Диана Малярова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шоллы прокуратурасы мәктәптә 3-нче каттагы Бәдрәф тәрәзәсеннән сикергән мәктәп укучысы белән булган гадәттән тыш хәлне тикшерүне тамамлады. Исегезгә төшерәбез, хәл 11 гыйнвар көнне 29-нчы гимназиядә булды. Фаҗигадан соң 2 аягын сынган кыз хастаханәгә китерелә. Яшүсмер тәрбиягә алган гаиләдә яши, ул профилактик учетта тормый. Торак шартлары һәм гаилә эшендәге мөнәсәбәтләр нормаль дип бәяләнә. Гимназиядә тикшерү барышында штатта булган педагог-психологның мәктәп укучысының үз-үзен тотышында тайпылышларны вакытында ачыкламавы һәм психологик ярдәм күрсәтмәве ачыкланган. Моннан тыш белгеч укучыларга психологик диагностикада оештырмаган. Тикшерү нәтиҗәләре буенча прокуратура гимназия җитәкчесе адресына ачыкланган җитешсезлекләрнең сәбәпләрен бетерү һәм гаеплеләрне дисциплинар җаваплылыкка тарту таләбен куйган. Эш прокуратура контролендә тора.
Ил президенті Владимир Путинның азық-түлікке бәйелеріні кимету турындағы указы эшләмәде. Бу хакта Росстат тикшерүләре сөйли. Хакимиятның бәйеләр артуны туктату турында җитештерүчеләр белән килешүенә дә карамасан, Россия кибетләрендә төп товарларның бәясе яңа ел башыннан арткан. Росстат 2021 елның 1 гыйнварыннан 11 гыйнварына кадәр мәгълүматларны анализлады һәм төп продуктларның бәясе илнең 38 субъектында артуын билгеләде. Бу Татарстан һәм Чоллыга кагыламы? Толырак калдагы материалыбызда. Узган елның декабрендә Владимир Путин хөкүмәт белән киңәшмә үткәрде. Анда төп товарларга бигрәк тә шикәр һәм көнбагыш майына бәяләр үсешен тәнкыйтьләде. Все есть, но не всем по карману. Не могут купить. Но послушайте, мы же с вами знаем, что нужно делать в этих случаях. Все инструменты сдерживания роста цен, во всяком случае, по этим позициям известны. Нужно только своевременно реагировать на то, что происходит. 14 декабрда хөкүмәт шикәр һәм үсемлек мае җитештерүчеләре шулай ук ваклап сату шелтәрләре белән әлеге продуктларның бәясен киметү турында килешү төзеде. Шуңа да карамастан чаллылар сүзләренә караганда ел башыннан бәяләр арткан. Да, вот сметана, посмотрите, 63, по-моему, было, 82. Творог вот повесился чуть-чуть, ну чуть-чуть. То есть, в принципе, нормально. На сахар, на масло, там что еще, ну на все, потихонечку все подрастает. Молоко вот нет, хорошее молоко. А насколько цены выросли? Намного? Намного, конечно. Если раньше считалось подсолнечное масло 100 рублей, это уже дорогое, а то сейчас 109 покупаешь и думаешь, ну... Ну вот растительное масло, в принципе, как брал, такая же цена и осталась. То есть, ну, в этом районе. Сейчас он 107, ну, было 106, насколько я помню. Последний раз вот к Новому году как раз мы покупали. Шул ук вакытта прокуратурада бәяләр артуны тикшерү белән шөгыльләнә. Узган елның декабрендә күзәтчелек ведомствосы хезмәткәрләре кагыйдә бозуларны ачыклау буенча сәүдә шелтәрләрен карады. Тикшерү нәтиҗәләре соңрак игълан ителәчәк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Бик яхшы укый, музыка белән шөгыльләнә һәм эпоксид сумаладан бизәү өчен әйберләр ясый. 9 яшьлек Чаллы кызы федераль каналда телетомашада катнашты. Гадәти булмаган бижутерия белән кыз 5 яшьтән кызыксына башлаган. Регина Шайдуллина тере чәчәкләрнең матурлыгын саклап калырга хыялланган һәм алардан бизәү өчен әйберләр ясарга булган. Толырак калдагы сюжетта. Регина Шайдуллина чәчәк бизәкләре коллекциясын эпоксидлы сумала һәм чәчәкләрдән ясаган. Материал озак кибү сәбәпле бер эшкә 2 көнгә якын вакыт китә Регина. Чәчәкләрне кыз җәй көне җыя һәм аны манны ярмасында киптерә. Самое сложное это чтобы не переборщить пропорции, правильно их замешать, чтобы ничего не закипело, или же смола может не застыть. Я выкинула очень много работы, очень много пробовала, старалась и в итоге достигла чего хотела и буду стремиться и работать дальше. Регина чәчәкләрне һәрвакыт яратты дип сөйли 9 яшьлек кызның әнисе. Матур үсемлекләрне ул 2 яшьтән үк җыйды, әмма алар шиңеп чүпкә әйләнә иде. Начала думать, как бы этот мусор, чтобы не мусор было, сохранить вот эту всю красоту. Зимой особенно приятно смотреть на цветы, которые летом собирала. Вот начали думать. Сначала под стеклышко, как мы раньше в секретики играли, в земле закапывали. Регина федераль каналда узган телешоуда бөтен илне үзенең таланты белән шаккаттырды. Мәктәп укучысы эпоксид сумаласыннан программаның логотип ясады һәм чәчәкләр турында сөйләде. Кыз киләчәктә флорист булырга хыяллана. Моннан тыш Регина вокал белән шөгыльләнә һәм фортепианода уйный. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Удмуртияның Ува санаториясы сезнең сәламәтләндерү үтәргә һәм ял итәргә чакыра. Ува санаториясында 14 февральгә кадәр 6 көннән башлап дәвалану курсларына юлламага 15% ташлама гамәлдә.
В санатории УВА только до 14 февраля скидка 15% на путевки с лечением от 6 дней. Подробности по телефону 78 05 71. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы бездә. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Город Елабуга, коттеджный поселок Гренландия. Началось строительство домов. До центра города и особой экономической зоны Алабуга 7 минут езды. 8 соток с инженерными сетями 520 тысяч рублей. Телефон 8 965 609 28 28. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.